Дуслар, сезгә хәзер Сансевиерия гөлен күчерү турында әзрәк сөйләп китәм. Гомумән, бу гөлнең исеме бер генә түгел. Бу гөлне инде без халык телендә чүчи хвост дип беләбез, яки инде тещин язык дип тә әйтәләр бу гөл турында. Исемнәре берничә аның. Ул менә шушындый матур гына кыяклы гөл, иң күп тәрбия сорамый торган гөл бу. Бу шыкта да үсә, кояшлы җирдә дә үсә, кая урыныгыз бар, кая куярга мөмкин, шунда үсә торган гөл. Бу әле аның яшь ботагы инде, без инде моны аерып утыртабыз. Бусы яшь үсентесе. Бу озын булып үсә торган сорты. Бу гөл әллә ничә төрле сортка бүленә, бер генә төрле сортлы түгел, исеме бер үк. Кечкенәләре бар, кәрлә булып үсә торганнары, уртача зурлыкта булып үсә торганнары бар, һәм менә шушы озын булып үсә торганы бар. Без инде бүген озын булып үсә торган гөл турында сөйләшәбез. Бу гөлне бик зур чүлмәккә утыртырга ярамый. Аның тамырлары гел кысанда торырга тиеш, ул шуны ярата. Шул очракта гына ул тигез озын булып үсәчәк, аның яфраклары матур булып ялтырап торып. Әгәр дә инде без аны зур чүлмәккә утыртсак, ул инде һаман шул тамыр тутыру, тамыр системасын үстерү белән шөгыльләнәчәк. Һәм аның яфраклар үстерергә әллә нәрсә вакыты да булмаячак. Шуңа күрә кичерәк чүлмәккә утыртабыз. Чүлмәге кичерәйгәч, ул үзе сиздерәчәк. Ул инде аның чүлмәге менә бик тулгач кына күчерергә кирәк. Чүлмәк төбенә дренаж салып калдырабыз. Бу очракта инде керамзит кулланабыз. Дренаж салып калдырабыз. Кислород йөрсен өчен, дым саклансын өчен, артык дымны сеңдерсен өчен. Һәм инде үзебезнең байытылган туфрагыбыз белән әйбәтләп утыртып куябыз гөлне. Үзәкләрен күммибез гөлнең. Беренче утырткан очрак вакытта әле без инде гөлне, әгәр дә ул үзе мөстәкыйль басып тора алмаса, бәйләп куярга да туры киләчәк. Аннары инде күпмедер вакыт узгач, тамырлары ныгып киткәч, ул инде үзе матур итеп куе булып үсеп китәчәк. Алла бирсә. Менә үзәкләрен күммибез гөлнең, утыртканда үзәкләрен күммибез. Живая земляда перлит та бар, менә бу ак бөртекләр алар перлитлар. Бу перлит шулай ук туфракны кислородка баетыр өчен кирәк. Менә шулай итеп ныгытып куябыз. Гөлне күчереп куйгач, дуслар, бу инде күрәсез озын яфраклы сорты. Яфраклары яңа туфракта сыйгаеп, авып китмәсен өчен башта беренче мәлләрдә бәйләп куеп торабыз. Аннары үзе ныгып үсеп китәчәк. Суны артык су сипмибез, артык су яратмый бу гөл. Әгәр дә менә сезнең гөлегезнең яфракларында кара кучкыл, шундый крем таплар күренсә, бу инде сезнең гөлне артык сугару нәтиҗәсе дигән сүз. Бу очракта бер 3 атна су сипмәскә кирәк. Туфрагы кибеп беткәнче су сипми торырга кирәк. Шуннан соң гына җайлап кына сугарырга. Ашлама, шулай ук ашлама кертергә кирәк. Бу гөл шулай ук ашлама ярата. Гөлләр инде алар барысы да ашлаганны яраталар. Шулай ук айга бер ашлама кертсәк әйбәт була. Бу гөл чәчәк тә ата, бу чәчәк ата торган гөл. Чәчәк инде аның сирәк күренеш. Чәчәк ата бер 5 ел үскәннән соң гына бу гөл. Күчереп утыртып бер 5 ел үскәч кенә чәчәк атырга мөмкин. Чәчәге, әгәр дә инде безгә аны күрү насыйп булса, бик хуш исле, бик шундый вак кына, әллә нәрсә теге чәчәге шу хәтлек бик матур дип әйтә алмыйм, әмма дә ләкин бик хуш исле чәчәк ата. Суны шулай ук кышкы вакытларда, менә хәзер кар сулары сипсәк бик файдалы инде, кар эретеп су сипсәк, су инде салкын булырга тиеш түгел, бүлмә температурасындагы су сибәбез. Менә шушылар, дуслар, сезгә бу гөл турында әйтәсе килгән сүзләрем.